шулай шоу-бизнес куркытмай. Чөнки бәләкәй сактан мына йырлап йөргәнем бит инде, өйрәнгәнмен һәм барырга ла алга. Ярдарымды һиңа арнап, сәхнәләрдә торам карап. Минең гел девизым шул сифат. Кәрәк сифат. Илнур Рамазанов, Европа мөттәре халыкара музыка фестиваленең гран-при ияһе, Дельфий уеннары еңүчесе. Безнең гаиләбез йыр һәләтенә әлбиттә бик тә шәп. Әсәем йырлай, кустым йырлай, әсәемнең атаһы йырлаган. Шулай итеп безгә нәселдән нәселгә күсеп килгән бит инде. Һәм әлбиттә үзем мин 4 яшьтә йырларга өйрәндем, әсәем өйрәтте бит инде. Әсәем дә атаһы өйрәткән. Шулай итеп мин дә үземнең балаларымды йырларга өйрәтермен дип хыялланам. Ни өчен йырсы һөнәрен хайламанын? Бұл һорауды буласак геолог Илнур Рамазановка һуңгы вакытта бик еш бирәләр. Быел Сочи каласында үткән Европа мөттәре музыкаль фестивалендә башкорт егете гран-при уланы. Төрле илләрдән йыелган журналистлар янәле игътибарды уның буласак һөнәренә юнәлтте. Мәскәү, Санкт-Петербург, Казандан килгән продюсерлар һәләтле якташыбызга төвелгән кызыксынуын яшермәне. Киләсәгән өметле, ышанысы дип баһаланы. Иң башта мин халык йырларын йырлай торгайным. Уралымды мин бер 10 ел йырлаймдыр әле. Любизарды бит әле йырлаган бит бәләкәй сакта һәм төрле йырдар һәм Салават дигән йырды йырлай торгайным. Сукмуел, халык йырдарын онытмайым. Әлбиттә халык йырдарын йырлар кәрәк дип уйлыйм. Бөтә Рәсәй конкурсы булды. Күмертау калаһында үтте, Алтын Сапсан конкурсы. Шунда мин йырлап беренче урын алдым. 5 жюри агзасы бит инде, 5 һәлә тавышты миңа бирделәр. Вокал буенча шул бөтә Рәсәй конкурсында миңа гран-прины биреп куйдылар шулай итеп. Һәм Сочи калаһында 10 ил арасында үткән конкурста 2000 катнашучысы булды. Уралым халык йырын йырланым. Ул йырда микрофонһыз йырлар кирәк ине, музыкаһыз. Зал 1000 урынга булгандыр. Кеше туп-тулы утыра. Мин кыскырып йырлап кешеләрнең йөрәкләре дертләп китте. Жюрилар күзләре акайып китте дип әйтәм дә була. Шулай ук икенче халык йырдарын йырланым. Эстрада йырдарында шулай ук инглиз йырдарын йырланым. Һәм халык ара номинация буенча иң зур балды алып гран-прины бирделәр. Жюри агзаларында әлбиттә утырдылар 2 профессор музыкальный академиянан, Италиянан һәм Мәскәүдән, Санкт-Петербургтан, Израильдән төрле жюри агзалары булды. Данымды үзем эшләргә бурыслымын. Сәлам дуслар, һәммәгез. Мин сезгә бүген үземнең яңа йырымды йырлап күрсәтәсәкмен. Тыңлайлар. Узган буаттың 90-нчы елларынан башлап Рәсәйнең музыкаль даирәһендә видеоклип, ротация, продюсер күк ят һәм сirri төшенчәләр ныклап урын алды. Популяр йырсыны әвәләү, таныту, йондыз яһау өчен кирәк икән был эш таган. Илнур Рамазанов та башкорт эстрадаһына әзерлеккә килеп илмәне. Профессиональ яһәттән көчле, максатлы команданың иҗат һөҗүмтәһе был. Бүгенге көндә Илнур Рамазанов минем уйлавымча башкорт эстрадасында иң тәҗрибәле, талантлы, матур җырчыларның берсе. Эстрада кешесе өчен анарда күп кенә кирәкле сыйфатлар бар. Искиткеч тембр, шәп вокал, харизма дигән нәрсәләр дә анарда җитәрлек дип уйлыйм. Һәм аның иң мөһиме үз стилистикасы бар. Зәүк белән үзен тота сәхнәдә. Искиткеч репертуар. Bir kuranda serle halal Oy almahin bulsa kaya Kötem minen tik bir huden Yalla tarlak kogen Biz әлбиттә йырдарда хайлайбыз, безнең командабыз бар. Шул командабыз белән йылшабыз да, инде йырдарда хайлар кирәк. Шул йырдарда
корректировка эшләйбез. Нинди урындарда нисек үзгәртер кирәк? Беренче без музыка белән эшләйбез. Безнең үзебезнең шулай ук авторларыбыз бар. Шул авторлар безгә тексты яза. Югары кимәлдә эшләнә аранжировкаларыбыз һәм без аларны Рәсәйдә эшләтмәйбез, икенче илдә эшләтәбез. Беренче урында безнең өчен ул сифат тора һәм безнең башкорт эстрадында шулай итеп сифат менән генә кешене хокландырырга була. Һәм әлбәттә без шул сифат белән эшләргә тырышабыз. Bir kulağında serle halal Oy almayın bulsa ayav Kötüm yine dik bir huzen Yalla tarla ko'ngil kugen Его потенциал, он намного шире, его границы намного шире за пределами башкирской эстрады. И он в будущем, я думаю, что обязательно это докажет. Наше первое знакомство состоялось на съемках музыкального клипа. Это действительно новый уровень на башкирской эстраде. И когда позвонил Риф Арслан и сказал, хочу ли я снять клип на эту песню для Ильнура Рамазанова, я, конечно же, согласился. Bir kulağında serle halal Oy almayın bulsa ayav Kötüm yine dik bir huzen Yalla tarla ko'ngil kugen Ильнур Рамазанов, он был как очень пластичный творческий материал, из которого можно было лепить все, что угодно. И поэтому вот первый клип «Серле Hello», который мы сняли, он получился более такой вот интересный. Хотелось там все время что-то креативить, искать новые планы, ракурсы и в максимально выгодном свете его показать. Я думаю, что у нас получилось, и не знаю, какого Ильнур мнения о своей первой работе, видеоработе, но мне самому эта работа очень нравится. Я ей горжусь и всегда как показываю ее, всем, когда меня просят, покажи что-нибудь там из своих клипов. Я первой работой показываю клип Ильнура Рамазанова. Бәхетеңді хәстәрләүдән уялырга кәрәкмәй. Ошы катмарлы һәм тайга хукбакта адашмаенса, тайпылмаенса барыр өчен, йыр галиянептәрен буйһындырыр, таң калдырыр, үз моңың, юнәлешең, стилең, исемеңде булдыру зарур. Коюп ямгыр яугайны ул төндә Кушылып еланым Әлбәттә без төрле юнәлештәрдә эшләйбез. Менә безнең иң күп кимәлдә эшләгән йырдарыбыз ул поп стилендә эшләнә бит инде. Һәм поп стиле ул яшьтәр өчен бит инде. Шулай ук без лирик стильдә эшләйбез, оллар өчен халык йырдарында да шулай ук онытмайбыз. Хәзер менә яңа проектлар эшләй башлайбыз. Улар R&B стилендәрәк килеп сыга йырдар рус телендә. Һәм әлбәттә эшләр кирәк, төрле стильдәрдә ла үземдә карарга кирәк эшләп. Хит булган өчен сифат кирәк. Сифатлы аранжировка әлбәттә һәм сифатлы башкару, төрле мелизмалар менән, төрле подачалар менән матур итеп башкарыр кирәк бит инде. Һәм әлбәттә 100% хит булган өчен без шулай ул йырга клип төшереп куябыз. Клиптарды хәзерге заманда ялтыравык, сагу бер уенсык менән сагыштырырга мөмкин. Әлбәттә, кисә канунлыгы мөһим. Ильнур Рамазановның репертуарында һәр йыр хит дәрәҗәһендә. Клиптары уларның хөкүмәткәһенә аваздаш асыш, гаҗәеп мәгънәле бидәктәр менән агышланган табыш. Үтеп кенә китеп, хәй дип кенә үтеп китеп булмый ул егетләргә. Туктарга ул мәҗбүр итә, үзенә ихтибар ялеп итә, һәм ул шуның менән дә кызык. Димәк, аның ул егет бик өметле. Әгәр дә шул ук теге юнәлештә эшләһә, һәм анда казынһа, эзләнһә, был егет минеңсә бик безне аптыратасак Алла бирһә, минеңсә. Һәм мин аңа шуны теләрим. Һәр вакыт аптыратһын ул безне, куандырһын, шатландырһын. Уяла көҙгән уалга ла күңел көҙгән онталмаһын. Хидимләү тойғыһы, алдан күрә белеү һәләте, юғары зауык күк һөнәри сифаттар уңышлы проекттың нигеҙе.
Был яһәттән продюсерлар Риф Арыслар менән Марсель Каһиров үз эшенең ысын маһирлары. Укты сәпкә тилереү, тангыһыҙ хеҙмәт, маҡсатҡа тоғролоҡ емеше. Минең үземнең продюсерым бар, берәү генә түгел, икәү. Ул данлыклы бөтә Башҡортостанда композитор Риф Арслан һәм шулай уҡ икенсе продюсерым ул музыкаль продюсер Марсель Каһиров. Һәр бер продюсер менән беҙ бер телдә һөйләшергә тейешбеҙ, бер-беребеҙҙе аңларға тейешбеҙ. Продюсер ул йырсы өсөн ярҙамсы, яһаусы дип әйтһәм дә була. Йырсының ғүмере оҙон булһын өсөн теге эстрадала шул продюсерлар менән эшләр кәрәк, әлбиттә. Контактта бит инде беҙҙең үҙебеҙҙең группабыҙ бар бит инде, төркөмөбөҙ. Шул төркөмдә администраторҙарыбыҙ бар, дизайнерҙарыбыҙ үҙебеҙҙеке бар. Улар төрлө логотиплар беҙгә эшләйҙәр, концерттарға афиша эшләйҙәр һәм әлбиттә мин уларға бик ҙур рәхмәтлемен. Ул команда булмаһа, беҙҙең мына әлеге нисек әйтәм икән, Илнур Рамазанов лейблы булмаҫтай итеп әйтер инем. Ерҙә лә йондоҙға тең кешеләр бар. Беҙҙең башҡорт эстрадаһында шоу-бизнес әле үҫеп кенә килә, ҙур кимәлгә етмәгән һәм шоу-бизнес үҫһен өсөн әлбиттә эшләү кәрәк үҙе артистарға. Артист нинди кимәлгә күтәрә эстраданы, шундай шоу-бизнес буласаҡ, әлбиттә. Билдәле музыкаль каналдарда бөгөн Илнурҙың йырҙары беренсе урында тора. Был һис шикһеҙ ҙур ғорурлыҡ, уңыш осраҡы түгел. Әммә дандан башы әйләнмәй йәш замандашыбыҙҙың. Иртәгә бит тағы ла ҙурыраҡ еңеүҙәр көтә. Һинең исемеңде белһендәр өсөн эшләр кәрәк, радиола һинең йырҙарын уйнарға тейеш, төрлө музыкаль каналдарда һинең клиптарыңды күрһәтергә тейештәр. Әлбиттә, йәштәр өсөн беренсе урында интернет тора. Интернет аша эшләр кәрәк. Бөгөнгө көндә бөтә мөмкинселектәр бар, бөтә нәмә лә үҙеңдән тора, әлбиттә.